Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Әле күптән түгел генә минем белән Гөлназ исемле тыңлаучым элемтәгә керде. Ул кредит рәсмиләштереп, мошенниклар счетына 300 меңгә якын акча күчергән. Звонитель да Гульназ Мургизановна, это вы, да, это я. И сезнең исемгә кредит алганнар ди. Мәтәм ничек кирип карагыз ди, онлайн банкыгызга ышанмасагыз ди, мин кирдем, чынлап да алынган. Шуны аларга китмәсен өчен ди, сез ди тагын бер кредит алырга тиеш ди. Мин шулай алар нәрсә кушты, шуны башкалагач, миңа чынлап та одобрить иттеләр. Ул теге минем өчен гаҗәп түгел иде одобрить иткәннәр. Аннан соң имештирим шушы кредитны, бер көнлек кредит имештирим, шу кредитны алам да мин и алып барып салам да. И шушы кредитны каплага имештирим, шул машин аларны имештирим, миннән наоборот мошенниклардан яклыйлар. Менә шул Сбербанкта мошенниклар икән, тегеләй булай икән. Мин алар белән бер 3 сәгать сөйләштем, и 3 сәгатьтә бәлки минем ниндидер шик туар иде. Әгәр дә алар миңа теге менә монда мошенниклар, менә шулай иткәннәр, булай иткәннәр дип теге чын барлыктагы фактларны сөйләмәгән булсалар. Аннан соң мин эшләгәннән соң кайттым. Ул вакытта безнең Skills бара иде. И шунда уй керде башыма. Мәйтәм, тукталез, мин бит инде акчаны бүтән җиргә салдым. Кая китте син бу акча? Мәйтәм, монда что-то не так. Миндә чеклар калды. Алар миңа әйттеләр, типа, әгәр дә сез ул кредитны япмаса, ул чекларны барып банкка бирә аласыз. Сез бары тик телефоннан гына сөйләшүләр алып бардыгыз. Әйе, телефоннан алып барганнан соң мин әле алып обналичить иттем акчаны. Сбербанкка имештирим, аны тотурга опасно дип. Аннан соң банк открытиягә барып салдым. Имештирим, мин үземнең булмаган акчаны, получается, кредитка алган акчаны защищать иттем әле. Мин менә хәзер көлке у меня, потому что, на самом деле можно было догадаться дигән кебек. Ул вакытта менә башым эшләмәде. Мин шикләнеп алган арада алар мине бүтән кешегә переключать иттеләр. Мәсәлән, мин бер кеше белән сөйләштем, Сбербанк кешесе белән имештирим, аннан соң Центробанк кешесе белән сөйләштем, имештирим, аннары тагын кем белән, аннары МВД белән. В итоге мин 5-6 кеше белән сөйләшкәнгә күрә, алар мин ышандым. Ярар. Бер иртәнге дүртләр булган микән, мин аңладым, что все-таки меня обманули. Мин киттем полициягә. Бардым да, мәйтәм, шулай, минем бөтен теге язган сүзләр анда, нәрсәләр сөйләп бирдем. Миңа әйтәләр, көнне 7 кеше алдана диләр, төрле аларның схемаларына үзгәр. Получается, кемгәдер заман әйтәләр дә сезнең анда малайгыз авария эләкте диләр, срочно ниндидер сумма кирәк, кемгәдер әйтәләр, что аларның өстенә кредит алган диләр. Но ул вакытта телефонны куеп, әзрәк или туктап торырга булган, или берәрсенә шылтыратырга булган. Мин теге каралаш булган, башым эшләмәде. Кеше алданганын белгәч, шок халәтен кичерә. Һәм бу халәт иң авыры ди психологлар. 20 минутта минем башымда бер генә уйды. Лучше бу дөньядан китәргә дә, и все, теге бөтен әйберне турга дигән кебек. И ул күп кеше шундый состояние, теге шок состояниесендә, мне кажется, шулай үзенә кул сала да әйтәләр бит теге Финикага 2 миллион бәргәндә кул салган. Гөлназның тарихын мин психолог Гөлүсә ханым Маликовнага сөйләдем. Әйдәгез аның җавабын тыңлыйк. Иң беренчедән, әгәр дә сез мошенниклар кулына эләгеп, үзегезнең ниндидер акчаларыгызны югалткансыз икән, яисә инде анда кредитлар оформить иткәнсез икән, бит хәзерге көндә, менә бүгенге вазгыятьтә бу чыннан да бик еш күренеш дип әйтик, нәрсә эшләргә кирәк соң. Иң беренчедән тынычлык сакларга. Кемдер әйтер, шулай әйтергә җиңел инде ул дияр, бит. Әмма дә ләкин бу чыннан да шулай, тынычлык сакларга. Һәм инде менә үзегезгә куярга кирәк нәрсәләрне дип әйтим икән инде. Үзегезгә иң беренче алгы планга үзегезнең сәламәтлегегезне куегыз. Үзегезнең балаларыгызны куегыз. Бит. Бу ситуация сезгә нәрсә өчен бирелгән икәнлеген сез тагын бер кат күңелегездән кичерегез. Чөнки тормыштагы һәрбер күренеш дип әйтик, һәрбер ситуация ул нәрсә өчендер бирелә. Менә шушыларны анализлап чыгыгыз. Булган, әйе,
авыр, кемнеңдер үзенең тормышын шушының белән инде йомгаклыйсы килә, яшисе килми башлый. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләдән бирелгән гомерне, әлбәттә, бер генә адәм баласы да үзәргә хакы юк, бу беренчедән. Һәм инде икенчедән анализларга кирәк. Нәрсә эшләп була? Чөнки тормышта әйтәләр бит, чыга алмый торган юллар юк. Төрле ситуациядән дә чыгу юллары бар. Син әле һаман бу ситуацияны кабул итә алмыйсың. Синең күңелеңдә һаман да ниндидер бер үпкә рәнҗү бар. Бар. Әлбәттә бар. Ул минем өчен зур сума. Ул теге әйтергә генә кызык, чынлыкта менә хәзер эшлим мин, получается, ул эшләгән акчаны кредитка салам миңа 12 сәгать, мәсәлән, кеше обслуживать итеп, ул акчаны кредитка салу обидно. ТАСС агентлыгы хәбәр иткәнчә, 2020 елда мошенниклар безнең илдә генә дә 15 миллиард сум акча эшләгәннәр. Шуларның күбелеше банк карталарына туры килә. Телефон аша алдауның яңадан-яңа схемалары уйлап табыла. Кемнәргә генә шалтыратмыйлар? Часто шалтыраталар. Biz берсендә алган идем. Мәскәүдән полиция, сезнең племяннигыгыз бармы? Мин сразу аңлап алам, алдым инде. Кешеләрдән ишетәм бит инде, бик күп мошенниклар дип. Тиз генә басып куям. Әллә ничә тапкыр шулай шалтыраттылар. Шалтыратканнары бар, андый вакытта телефонны үзеп кенә куям да, теге особо сөйләшмәскә тырышам. Шул. Миңа да шалтыраттылар һәм телефонда картадан, Сбербанк картасынан акчам югалган турында хәбәр иттеләр. Мин бит инде беләм, күп акча тотканымны, нәрсә алганымны һәм минем акча кимсә картада миңа телефонга смс килә. Бар миңа шалтыраттылар, шулай мәйтәм ярар. Айсам, мин чамалып алдым буларның мошенник икән. Мәйтәм ярар айсам, алганнар икән, хәничтә без инде әйдә ул акчаны кире кайтарабыз, мәйтәм ничек? Сезнең картагыз телефонга беркетелгәнме, мәйтәм, әйе беркетелгән. Карт номерын әйтегез әле, мәйтәм, баштан уйлап чыгарып, төрле цифрлар әйттем, аңлашылды. Хәзер арттагы цифрны әйтегез, 3 цифрны. Мәйтәм, туктагыз әле, мәйтәм, Сбербанктагы хезмәткәрләр бу даннарны белеп бит, ничек сез бит мошенниклардан, юк инде без мошенниклар точно аптырып дип. Мәйтәм, менә хәзер телефонны куюга мин шалтыратам ВДга, мәйтәм, сезнең телефоныгызны тапшырам, алар разбирасыннар. Шулай дигән бер-ике сүген өстәтте, телефонны куйды. Бүтәнчә шалтыратканнар булмады. Авитага гариза куйган идем. Әйбер сатырга бит инде. Шуннан соң куюм гына булды. 1-2 көн үтте. Миңа бер яшь егет тугышы иде, шалтыратты. Товарыгызны ошаттым, сатып аласым килә. Әйдәгез, мин сезгә курьер җибәрәм. Менә картагызның номерын гына әйтсәгез иде ди. Мин моның сүзләренә автоматически ышандым. Чөнки ул шуңа ягымлы тавыш белән сөйләде бит инде. Сиңа ышанган кеше буларак инде. Шуннан мин ничектер бер дә уйламыйча, абайламыйча картаның номерларын әйтеп бирдем. Мин үземдә менә моны сизми калдым. Менә тәҗрибәм булмауданмы соң инде бу име, кеше бит аңламыйча кала. Алар менә шундый психологик яктан кешене ничектер үзләренә ышандыралар. Һәм син моны үзең контрольгә ала алмыйсың. Шуннан әле дә ярый, банк хезмәткәрләре бик өлгөр булып чыкты. Алар шунда ук картаны блоклап куйды һәм инде теге кеше дә инде трубкасын ташлады, трубкасын алмады. Шуңа күрә, менә мондай очраклар булмас өчен, әгәр дә инде үзең шундый алдан әзерлекле булсаң бер хәл, әмма менә шундый әзерлекле булмаган очракларда була, анда инде менә башыңны эшләтергә кирәк, менә башыңны кабызырга кирәк. Мондый хәлгә калмас өчен татарча да сөйләшеп китегез. Татарча сөйләшсәгез икенче төрле була, кеше бит инде әйтә ала, мин моны аңламыйм дип, нәрсә әйтергә телисез дип. Шуңа күрә картагызны әйтергә ашыкмагыз, номерларын менә уйлап эш итегез. Мөмкин дә күпме бурычың калды банкларга? 167 меңгә алышмасам.
167 мең. Орта. Шуңа күрә 167 ул. Синең менә эшләгән хезмәт хакың бу бурычларны түләп барырга җитәме? Менә салонга, теге частный салонга чыкмасам, юк. Җитмей, минем 7000 пенсиям бар инвалидность буенча. И официально анда 5005 ставкада бит инвалидларны бит официально зур ставкага алмыйлар. Бездән кисәтеп торалар, без алданабыз да алданабыз. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сезгә киңәш итеп шуны әйтәсем килә. Әгәр дә сезгә шалтыраталар икән һәм сезнең күңелегездә шик туа икән, зинһар өчен үз банкыгызга кичекмәстән шалтыратыгыз һәм белешегез. Аллаһ Тәгалә дә бит сакланганны саклармын дигән. Сау булыгыз. Гөлназга кредит каплауда ярдәм итәсегез килсә, минем белән элемтәгә керә аласыз.